Сираттағы котлау хаты Рәфиға Хәсән кызы Галиуллинаға юллана. Ошы көндәрдә безнең өчен иң кадерле, иң газиз бердән-бер әсәебез, тормыш иптәшем, кайнабез, өләсәебез Галиуллина Рәфиға Хәсән кызы күркәм юбилеен 70 яшен каршы алды. Рәфиға Хәсән кызы Белорет районы Бирдыгыл авылында туып үсеп, әлеге көндә Иньяр касабаһында гомер итә. Әсәебез Хәсән һәм Зөләйха Биргалиндар гаиләһендә тәүге бала булып дөньяга килгән. Бала сагыннан ук шук, игелекле, изгелекле, ярдәмсел кыз кусты һәм һеңлеһенә өлгеле апай булып үсә. Өфө калаһында эшләп йөргәнендә атайыбыз Наил Әбдрәхим улын осратып, сәстәрен сәскә бәйләйдер. Уларның иң тирешеп яшәүләренә лә 45 ел тулды. Мөхәббәт имештәре булып 4 балалары, 2 ул һәм 2 кызлары дөньяга килгән. Безгә 4 балага гомер бүләк итеп, өлгеле тәрбия биреп, укытып, үстереп, олы юлга бастырдылар. Гомер буе эшләп, хәзерге көндә хаклы ялда улар. Кадерле безнең уңганлыгына, сыдамлылыгына, түземле булуына хайран калырлык. Гөрләтеп яшелсә емеш үстерә, мал туар асрай, кош-корт үрсетә. Бик тәмле итеп бешеренәлә, бигрәк тә сәксәктәре, куймактары, бауырхактары телеңдә йотырлык. Будаһын эсеп тыйгыһыз. Матур итеп милли башкорт түшелдеректәрендә тегә. Вакыт табып Иньяр агинәйләр оешмаһына ла йөрөй. Идел башы оешмаһында тора, китаптар сыгара. Кадерле бед, һиңа алдагы тормышыңда һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомердең иң узынын теләйбез. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын ине. Мәрхәмәтле сабыр йөрәгең ару-талу белмәһен, өлгеле әсәй, кайнә, ян-янсәрдәрең өчен хәстәрлекле өләсәй дә һин. Әсәй, һинең менән тормышыбыз бөтен, адымдарыбыз ышаныслы. Тормыш сынауларына бирешмәенсә, авырлыктар алдында баш эймәенсә, яшәүдән ям табып, изгелекләреңнең игелеген күреп, балаларыңның күңел йылыһын тоеп, бәхет шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта, атайым, кайным, олатайбыз менән озын тигез гомер кисергә насыйп итһен һиңа. Кадерле әсәкәем, күз нурыңды түктең безнең өчен, йөрәк йылың булды, гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта һиңа карап, безнең өчен бәхет һин булгас. Һин ердәге кояш безнең өчен, нат хәстәрлек бөркә йөзеңдән, безгә кылган барлык игелегең, изгелектәр булып кайтһындар дип ихлас теләктәрен һезгә тормыш иптәшегез Наил, улыгыз Вадим, киленегез Айгөл, кызыгыз Розалия, улыгыз Радик, кызыгыз Эльвира, кияүгез Фәрхәт һәм ян-янсәрдәрегез Лия, Ильяс, Дария, Ибраһим, Әмирхан, Әхмәт еткерә. Якындарыгыз йыр бүләк тә һайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Көтә көндә әсәй балаларым, ныкыт халып өдөлөп һагынып. Көткәнеңде белеп вакыт табып, без кайтабыз еңә ашкынып. Әсәкәем, иҫләп яшь саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уқып, әсәй, ак теләктәр теләп одатам. Итән генә бер үк йөрөгөҙ һөттөйөп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген
Итләп яшь сактарын Йырлай беҙгә Муллы бишек йырын Яшәсәй шатлыктарга күмелеп Балаларың изгелеген күреп Әсәкәйем итләп яшь сактарын Йырлай беҙгә Муллы бишек йырын Яшәсәй шатлыктарга күмелеп Балаларың изгелеген күреп Яшәсәй шатлыктарга күмелеп